Гомер уза, сирәк күрешәбез. Йыллар санын кушып йылларга, кемнәр исән, кемнәр инде киткән, вакыт та юк туктап уйларга. Һаман ашыгабыз, йөгерәбез, белми ни артыннан куганны. Нидер җитми һаман, нидер кирәк. Кадерлибез микән булганны? Гомер заялыгын уйладым да, куйдым бүген кинәт сискәнеп. Кудык дөнья артларыннан, тик барыбер куып җитмәде. Өлгерәбез диеп йөри, килеп җиткәнбез бит 60-ка. Күп өлеше инде артта калган, алда булачагы һай кыска. Һәрбер көнгә күзне ачкан сайын, алга диеп артка барабыз. Баш эшләгән, аяк йөргән чакта бер-беребезне күрми калабыз. Безнең дуслык юкса айлар түгел, дистә еллар белән сыналган. Уйлар уртак һәм шатлыклар уртак, акыл-фигыль уртак булалган. Һәр көн сайын күрешеп тормасак та, күп булса да таныш белешләр, өстәлә торса да яңа дуслар. Булмас инде сезнең төрле. Якты йолдыз кебек балкытасыз сүрәнләнгән күңел күгемне. Шул дуслыкның кадерен белеп кенә яшик әле калган гомерне.